Selam. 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 Selam dostlar. Менә шушындый күп кайнар сәламнар әйтеп без үзебезнең уймак тапшыруын башлап та җибәрәбез. Аның алып баручысы мин Фирүзә менә безнең катнашучыларыбыз. Шаян балалар. Ә сезнең? Татар сандугачлары. Менә шулай итеп без үзебезнең тапшыруыбызны шундый көчле энергия белән башлап та җибәрәбез. Бездән аерылмагыз. Киттек балалар. Беренче турга килеп тә җиттек. Карагыз әле, егетләр, кызлар, сездән сорыйсым килә. Менә спорт белән шөгыльләнгәндә иң мөһиме безнең менә тәнебезнең кайсы өлеше икән? Күзләр, колаклар, куллар, аяклар кайсы өлеш? Аяклар. Аяклар. Ничек аяклар? Чөнки без аяклар белән йөгерәбез, уйныйбыз, тикрәбез. Менә безнең хәзерге беренче турыбызда да сезгә шулай ук хәрәкәтләнергә кирәк булачак. Ләкин ничек? Бака төсле сикереп. Әйдәгез үзегезнең командагыздан бака кебек сикерергә яратучы кешене сайлагыз. Булдыгызмы? Кемне сайладыгыз? Әдиләне. Адилә, нигә син? Чөнки мин сикерергә бик яратам. Бака төсле сикерәсез. Ничек сикерә бака? Күрсәт әле. Шулай сикерәм бака. Сездән кем? Руслан, мин. Менә безнең татар сандугачлар командасында бака ничек сикерә икән? Менә карагыз, берсе менә шулай сикерә, берсе инде башка төрлечә сикерә. Әйдәгез хәзер уенның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Русланга 2 кагыз бирәм, 2-не сиңа бирәм. Бу сезнең безнең менә бу әлеге менә шушы сукмактан сикерергә ярдәм итүче кагазларыгыз булачак. Сез аның берсен куясыз, сикерәсез, артыгысын күчерәсез алга, шулай итеп сикереп, бер артлы тигендә барып җитәсез. Инде килеп барып җиткәннән соң, менә әлеге менә шушы сызыкка чыгасыз, һәм дә инде кире безнең янга әйләнеп кайтасыз. Аңлашылдымы? 3, 2, 1 киттек. Тизрәк бар. Давай. Килә. Адилә. Тизрәк. Руслан, давай. Шап. Адилә. Әйдә тизрәк, Адилә. Әйдә. Руслан. Әйдә тизрәк. Барып җиттегә. Просто калды. Шап. Давай, Руслан, давай тизрәк. Адилә, тизрәк, Адилә. Давай, Руслан. Тизрәк. Тагын тизрәкте. Әйдә. Әйдә. Ой. Карагыз, хәзер сезнең аякларыгыз арып беткән, шуңа күрә әйдәгез менә шундый хәрәкәт ясыйбыз. Арыган булсак та ясыйбыз. Иеләбез хәзер. Аңлыйм, арыгансыз инде, ләкин әйдәгез аякларга әз генә хәрәкәт ясыйбыз. Һәм дә инде хәзер нәтиҗәне ясар вакыт җитте. Әйтерсез, менә безнең инде беренче булып Руслан килеп җитте. Шуңа күрә инде аңа 1 балл өстибез дип, әйме?
Әлеге ойында безнең берсенә дә җиңүче дип мин бер дә балда бирмәс идем. Алар шул хәтле бик авыр итеп сикереп килсәләр дә, чөнки алар уенның кагыйдәләрен онытып җибәрделәр. Мин аларга әйттем, ак кагазьләрдә генә сикерә алалар дип, ләкин шанкралар чыктылар да берничә иттереп тә сикерделәр. Шуңа күрә әлеге ойында безнең беркем дә җиңми. Киләсе уенда менә кайсы команда җиңәр икән. Әйдәгез, тикшерәбез, киттек. Менә шулай ашыкмыйча гына икенче турга килеп тә җиттек. Алдагы турда кайсы команда җиңде? Беркем дә җиңмәде. Беркем дә җиңмәде. Менә хәзер икенче турда кем җиңәчәк? Белмибез. Белмибезме? Тикшерәбезме? Беләбезме? Белергә әзерме? Әйдәгез, беләбез, икенче турда кем җиңәр икән. Хәзер сезгә командагыздан бик оста итеп үй төзүче кешене сайлап алырга кирәк булачак. Әйдәгез, сайлагыз. Кемне сайладыгыз? Альмираны. Альмира. Ни Альмира син? Чөнки ул бик кыю, шаян, җитез. Һәм инде өйләр төзергә ярата. Аңлашылды. Сезнең командадан кем катнаша? Исуф. Нишәп Юсуф? Чөнки ул тиз һәм җитез. Тиз һәм җитез. Бик яхшы. Безгә нәкъ шундый кешеләр кирәк тә иде. Карагыз. Альмира, Юсуф, тыңлагыз уенның кагыйдәләрен. Сезгә 2 минут вакыт эчендә йорт төзергә кирәк булачак. Алда күрәсезме, безнең шундый төрле төстәге элементлар бар. Шахмаклар, түгәрәкләр, өчпочмаклар. Сез аны аласыз, берне генә аласыз, монда киләсез, алып куясыз һәм икенче сортынан йөгерәсез. Аңлашылдымы? Кем ныграк иттереп кычкыра, шул башлаячак. Әйдәгез, 1, 2, 3. Шаян балалар! Сез кагыйдәләрне дөрес итеп ишеттегезме? Кем ныграк кычкыра, шул беренче итеп башлый дидем. Альмира, әзерме син? Әзер булсаң, 3, 2, 1, киттек. Альмира иде. Тизрәк. Секундлап кына вакытың калып бара. 5, 2, 1, булды. Соңгысын санамыйбыз, чөнки ансын куярга инде төшеп китте һәм дә инде ул безнең саналмаячак. Әйдә саныйбызмы, ничә булды? Әйдәгез саныйбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 һәм 14. Матурмы синең йортың? Матурга ашаганмы? Яшәр идең шушында йортта үзең? Яшәр идем дие. Ярый, яшәсәң бик әфәрин. Димәк, син безнең 14 фигурдан шундай матур йорт төзедең. Хәзер тикшерәбез, безнең Юсуф нинди йорт төзер икән. Киттек. Руслан, давай, шап. Beş, 4, 3, 2, 1 булды. Саныйбызмы? Килегез монда. Әкренләп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Эх, Юсуф, әз генә өлгерми калдың, инде безнең берне алып килеп җитешәйде, ләкин инде өлгерми калды. Димәк, әлеге уенда кайсы команда җиңә? Шаян балалар! Әфәриннәр, киләсе турда кайсы команда җиңә? Татар сандугачлары! Тикшерербез хәзер кайсы команда булыр икән. Әйдәгез, 3-нче турга алга киттек. Менә
Менә шулай торып әкрен генә. Сәламәт бул. Әйе, килеп тә җиттек. Йөгерәбез, төшкерәбез, сикерәбез, нәрсә генә эшләмибез. 3нче тур катлауландырылган сукыр тышкан. Командадан кем катнаша? Ранель һәм Таңсылу катнаша. Карагыз. Без инде тагында катлауландырдык һәм бу юлы инде безнең шушы болыт эшенә 2 генә кеше түгел, инде 3 кеше керәчәк. Һәм шулай инде вакытка булачак. Кайсы команда беренче башлый? Алар. Димәк, Таңсылуның күзләрен бәйләдек. Сез басты, сез безнең үзегезнең шаян балалар, сез куллары белән шәбәкләп барырга тиеш булачаксыз. Бу вакытта инде сез үзегезнең Таңсылугызга ярдәм итә аласыз. Мәсәлән, уңгарак бар, ул сулдарак, ул шундарак дип ярыймы? Димәк, сөйләштек. Әлеге уен вакытка Таңсылу син әзерме? Әзер булсаң, әйдә әйләнәбез. Булды. Җитеп торыр. 1, 2, 3, киттек. Чыктың? Булды, килмәде. Орта. Алга. Кил минем яныма. Артка бар. Сез инде җиргә дә караган отмагыз. Безнең сызыклардан чыкмаска тиешләр. Чыктың, булды, чыкты да син тотып та алды. Килегез монда, Таңсылу. Күзләр салабыз бауны. Әйе, булды, бетте. Киләйдә бас урыныңа. Ничек сиңа? Бик тиз хәрәкәтләнеп йөрдең. Әллә өйдә өйрәнеп килдеңме? Юк, өйрәтмәдем. Ләкин ничек шулай бик яхшы килеп чыкты синең? Белмим. Белмисең. Булышкач җайлырак булды. Димәк, команда булышу бик яхшыга булды. Аңлашылды. Димәк, синең вакытың 43 секунд. 1, 2, 3. Киттек, әйдә, Ранель. Алга. Куллар белән шәбәкләргә кирәк икәнен онытмагыз. Сулар. Булды, вакытны туктаттым. Ранель, кил янга. Шуны күрми икән. Әллә инде минем тавышка ишетеп килде, әллә минем күргәнемчә. Кил әйдә, урыныңа бас. Ранель, ничек шулай элгәр булып була, ничек шулай җитез булып була, Бик хата Тавышланып йөрделәр. Әйе. Менә алдагы тапшыруда син менә кызлар миңа ярдәм итмәде дигән идең. Шулаймы? Әгәр дә хәтерләсәң, баскетбол уйнаганда ярдәм итмәде идең. Хәзер ярдәм иттеләр, шулаймы? Хәзер ярдәм. Молодцы, афәриннәр малар. Аларга рәхмәт әйтәсеңме? Рәхмәт әйтәм. Рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки сезнең вакытыгыз 27 секунд. Димәк, әлеге турда кайсы команда җиңде? Шаян балалар. Нәкъ шулай. Без хәзер берничә секундтан нәтиҗә ясыйбыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Иң кызык моментларга килеп тә җиттек. Без хәзер берничә секундтан нәтиҗә ясаячакбыз һәм дә инде бер финалга узган команданың исемен беләчәкбез. Кем булыр? Хәзер белербез. Командалар, бирегә килегез. Менә алар йөгереп киләләр, аларның әле хәлләре калган 3 турдан соңда. Кәефләрегез шәпме? Әйе. Барыгызның да шәпме кәефләр? Әйе. Уймак тапшырышадымы сезгә? Әйе. Хәзер инде сезнең бер команда өенә кайтып китәчәк. Безнең махсус бүләкләребез белән берсе инде безнең финалга узачак. Ләкин менә өенә кайтып китүче командадан сорыйсым килә. Ул кайсы командасы менә безнең өенә кайтып китә бүген? Татарстан дуслары. Әйе, Татарстан дуслары, сезнең белән әз генә сөйләшеп буласым килә. Сезгә ошадымы уймак тапшыру? Әйе. Әз генә булса да спортка мәхәббәтегез арттымы? Әйе. Арткан булса, димәк, без үзебезнең максатыбызга ирешкәнбез. Тормышыгызда киләсе ярышларда уңышлар телибез. Сезгә бүләкләр юк, чөнки сез безнең финалга узасыз һәм инде үзегезнең бүләгегезне шунда алырсыз. Без сезнең белән сау булашабыз, сезнең белән киләсе атнада күрешәбез. Сезгә дә инде сау булыгыз дип әйтергә онытмыйбыз. Сау булыгыз. Без Татарстан дугачлары командасы, без иң баштан ук 4нче турга хәтлек җиттек.
Монда бик кызыклы иде һәм һәрбер вакытларда авыр иде. Ләкин без бөтен ярышларны җиңеп, бу турга килеп җиттек. Ләкин без 4-нче турда төшеп калдык. Икенче елда тагы күрешербез. Иң мөһиме җиңел түгел, ә катнашу. Миңа шын тагы бик ошады. Без сезгә уңышлар телибез һәм саулашабыз.